В районе успешно реализуется республиканская адресная программа по переселению граждан из аварийного жилищного фонда. 22 января в торжественной обстановке состоялось вручение ключей от новых квартир жителям аварийных домов. По программе переселения и жилищного фонда 34 семьи стали новоселами дома номер 5/1 по улице Худайбердина. Общая сметная стоимость построенного по республиканской программе 34-квартирного трехэтажного дома составила более 38 миллионов рублей. Строительством нового дома занималась подрядная организация ООО «Строймонтаж» под руководством Рустама Маганавиева. Территория дома благоустроена, имеется детская площадка, стоянка для автомобилей, место для сушки белья. Глава муниципального района Илишевский район Ильдар Мустафин поблагодарил подрядную организацию за своевременную и качественно выполненную работу, пожелал новоселам счастливой жизни. Йортны бүгін қабыл етеміз, йортны бүгін сізге тапшырамыз. Әйтергә кирәк, йортны үз вакытында бик сыйфат белән подрядный безнең организация салып, бүгенге көнне бүтән таләпләргә яраклы итеп, барлык төр таләпләргә яраклы итеп йортны тапшырды. Хөкүмәт безнең республика хөкүмәте фонд аварийного жилья шушы йортны салырга мөмкинчелек бирде, финансларын бирде. Рәхмәт әйтәсем килә сезгә түземлелек белән көткәнегез өчен. Шуннан соң инде һәрберегез күреп, үзегездә катнашып, төзәтеп, бергәләп төзәттердегез, күреп төзәттердегез. Теләсем килә игелекле йортлар булуын, сау сәламәт булып, ширдән, бәла-казадан арынып шушы йортларда яшәвегезне. Бу йорт безнең централь барлык коммуникацияларга тоташтырылган, җылылыкка, суны кире йорттан җибәрүгә һәм инде Яркәйнең үзәгендә урнашкан, шуңа барлык двордагы булган, коммуникациялар белән бәйле булган, благоустройство белән бәйле булган, барлык төр эшләр эшләнгән дип әйтеп без санайбыз. Котласым килә сезне тагын да бер мәртәбә шушы көн белән, шушы минут белән и сау сәламәт булып, бәхетле итеп яшәвегезне теләсем килә. Бик зур рәхмәт сезгә. На мероприятии также приняли участие иман Ахун Бакалинского и Илишевского районов Рустам Абушахмин, глава Яркеевского сельского поселения Ранис Шарипов. Специальные подарки подрядной организации были вручены многодетной семье Ваншиных и самой пожилой жительнице нового дома Бадретдиновой Минисе. Слова благодарности и радости выразили новоселы. Мен Ваншина Гульназ Нафисовна, шушы бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә, шушындый матур, якты йортлар бүләк иткәне өчен. Механизацияда тордык бит 5-нче. Анда условиялар бик югые, хәзер менә подснос программасына эләгеп, безгә якты, матур йорт бүләк иттеләр бит инде. Шушы менә бар уңайлыкларда бар бу белмәнең дия. Рәхмәтемне җиткезәсем килә бар кешеләргә дә шушы йортны төзеп салып чыгарып безгә тапшырганнары өчен, көч салганнары өчен бик зур рәхмәтлемен. Мен Гани Васариям, бүген бездә бик зур шатлыклы көн. Бик озак итеп көткән благоустроение квартирларга бүген глава администрация Ильдар Юшатович күчерде. Рәхмәтебез бик зур, исән сау яшәсеннәр. Сез советләргә рәхмәтләребез зур. Общежитиядә яшәдек, аварийный иске йортта сулар тыштая, бүтән ниләр тыштая, удобстволар. Менә якты зур матур квартирларга ия булдык. Суларыбыз өйдә, өйләребез җылы, якты, нурлы, исән сау яшәргә ясын инде Ходаем Аллакаем. Рәхмәт, зур рәхмәт. Своими песнями мероприятие украсили работники районного дворца культуры. Лена Насердинова, телерадиокомпания «Илиш». Yes.